Нәрсә сөйлисең? Шайтан бабай, бүген безне искә алып яза торган Викторина Тукай исемле адәм шигыре Су анасы дип атала. Утыр, икеле. Адәм сүзе сөйләдең бер. Су анасы белән сөйләшсең, йозакка керә яздың ике. Узган дәрестә Шүрәле турында сөйләгәнеңне мәче башлы балак тыңлап торган, нурсыз җәфа. Ай башлы себер сөрдерәсе сез булып булса. Яле, Миңлехәсрәт, балакай чәй гына, күңелемә бурсык пае булып ят әле. Мәкерне син ничек аңладың? Мәкер, мәкер, мәкергә, әби төште бәкегә. Тыпырчына чыга алмый әби шунда әле дә. Суда балык йөзәдер, әби яшел йөздәдер. Йөздә булса да җаны бар, су салкынын сизәдер. Әйбәт, бик әйбәт. Сиңа кечкенә генә бер теләк. Боларны каш астыннан усал итеп карап, теш арасына гына сыгып җырларга кирәк. Урыныңа бар бишле. Менә, күрегез, үрнәк алыгыз.